Менә бу Магариф турында законны үзгәртелгән. Беренчедән, барысы да семьядан, садиктан, мәктәптән, вуздан башлана. Патриотик хисне тагын да көчле воспитатель кирәк. Безнең үсетелгән балаларыбызда. Алар конституциябызны, символларыбызны, тарихыбызны, узган тарихыбызны, фидакар кешеләребезне белергә, культура эшлекләре, мәдәният башкаларында әгәр дә мыналар булса, безнең халкыбыз рухи яктан да, экономик яктан да, финанс яктан да, мәдәният бердәм булыр иде. Пока менә шул җитеп бетми. Барысы да акча табырга, барысы ничек байырга, барысы күңел ачырга. Татар халкы үзенең дәүләте булган ил. В свое время үз вакытында ул дәүләт оештырган, көчле дәүләт оештырган, шуңа күрә безнең халыкның 1000 еллык тарихы бар. Әлбәттә без мин bir türlü kuşuğa jimas idim Rəsəy halkı. Mingə qarşı түгел. Germaniya, Nemis halkı, Amerika halkı devletler var, Qatay halkı degen hem onlar arasında türlü halklar hem millet vakilleri var. Min hiç qarşı түгел. Rəsəy degen devletdə, elbette biz Rəsəy гражданинлары булып паспорт ташлайдыган. Шул вакытта her bizning ilimizdagi xalqlarning har birisinde yesərgə onun үсешенә хукукы бар. Татарстан халкы. Почему жоқ? Бу роль говори, мин голосую за. Влияние, как бы я иногда говорю, роль гуманитарных наук вот для сохранения единства, это они должны через литературу, искусство и другие эти насаждать, говорить, что благо, основное благо это вот человек, его единство, его культура. Вот. Не слово нация, а единый татарский народ, может, который включает все нации, который вот, как бы патриот Татарстана, который вот думает о Татарстане, вот, радуется успехам татарстанских всех. Вот это вот можно как-то сформулировать. Халыкларны берләштерергә телибез икән, һичшиксез Россия конституциясендә, Татарстан конституциясендә әйтелгән, акка кара белән язылган халыкларның тигез хукуклы булуы турында, телләрнең тигез хукуклы булуы турында, диннәрнең тигез хукуклы булуы турындагы матдәләрне тормышка ашырырга тиешбез. Бүгенге көндә ул әле нигездә декларация булып кала. Менә әгәр дә без шуңа ирешә алсак, без үзебезне бердәм халык дип хис итә башлар идек. Бүгенге көндә дә билгеле Татарстанда милләтләр арасында, халыклар арасында агызыгылар юк, Аллага шөкер. Без дуслыклы яшәйбез. Әмма ләкин бу дуслык тагын да ныграк үссен иде. Без бит соңгы вакытта әйтәбез, без толерант җәмгыятьтә яшәйбез дип. Ул хакта төрле фикерләр булды. Толерант дигән сүз инде ул түзеп тору дигән сүз. Без бер-беребезгә түзеп торырга тиеш түгел. Biz bir-birimizga hurmat etishga tiyishli.